Шушы көннәрдә махсус хәрби операция зонасыннан чираттагы ялга кайткан 10 хәрби егет Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов белән очрашты. Очрашуда шулай ук Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров белән прокурор урынбасары Рамил Зиннатуллин да бар иде. Иң элек егетләр чиратлап үзләре белән таныштырып чыкты. Хәрби операция зонасының кайсы ноктасында кем булып хезмәт итүләре хакында сөйләделәр һәм район башлыгыннан кирәкле хәрби әйберләрне сорадылар. Анда булган вакыйгалар турында аз сөйләнде. Җаваплар төгәл һәм җитди. Кыскасы, чын ирләрчә. Илзат төп Саба егете 2010 елда танк училищесын тамамлаганнан бирле хәрби хезмәттә. СФО зонасыннан ялга әле беренче тапкыр гына кайтуы. Туган яктан килгән гуманитар ярдәм һәр вакыт күңелне җылытып торды ди. Минем янга гел килеп торалар. Җегетләрне минем дуслар бергә шул кубыскан монда Саба якларыннан гел бөтен нәрсәне алып киләләр. Тукмаш тап киләләр. Шундый приятно. Анда бөтен нәрсә бар. Ашаудан киемгә хәтлегеме күп булмаса да бер генә машина белән булсалар да үзләренең килүләре шундый приятно. Каршаулары үзе бер бәйрәм шикелле. Анда бөтен нәрсә килә инде. Теге вакыт як булса да анда зурай бурап килмиләр инде. Барбыр менә ашлар пешереп ашагач та бергә шулай итеп шәйләр эчеп утыргач үзе бер күңелле инде. Ул андагы минем сослуживецлар да хәзер күбесен белән мондагы җегетләрнең мин дусларны инде гел сөйләшеп торалар. Бойлар Сабасыннан Илназ белән Илзат райондашлар гына түгел, дуслар да. Бер мәктәпне, бер уку йортын тамамлаган егетләрнең хәрби хезмәте дә бергә уза. Бойлар Сабасында туып үстем. Гимназия мәктәбен тамамладым 2009 елда. 2009 елда Казан танк училищесына укырга кирдем. 2013 елда тамамладым и шуннан миңа распределение буенча җибәрделәр Хабаровский крайга 50-нче бригадага. Анда командир взвода булып киттем. Үстем командир рота хәтле. Специальная военная операцияга электем командир рота булып уже. Хәзерге моментта тоже үзгәрттем. Заместитель командира батальона булам. Шулай каршы алганга безне бик зур рәхмәт. Саба халкыннан гуманитар помощь килеп торып гел, Аллага шөкер, ансы өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Инсаф Украина җиренә 2022 елның 26 сентябрендә китә. Ул сапер. Туган авылында гаиләсе көтә. Минем монда хатыным, 2 балам, әнием бик матур итеп каршы алдылар. Рәхмәт аларга. Менә Рәис Нургалишка бик зур рәхмәт. Бүген шушындый матур очрашуга чакырдылар. Сораган әйберләргә вәгъдә бирделәр алып биребез дип. Без аларның шанышын аклап, исән сау, сау-сәламәт иләргә кайтып насип итсә иде. Ялга кайткан хәрбиләр белән очрашу бик мөһим традиция. Әһәмиятле нәтиҗәсе шунда: егетләр район хакимияте ярдәмен тоя, борчыган сораулар белән мөрәҗәгать итә. Ә иң сөенечлесе һәр үтенечнең уңай хәл ителүе.